Эфирден алқар вақты студияда Алина Хасеншина. Юл харакаты еш инспекторлары 50 yıllık ішенлікке нәтиже ясарға жиына. Хотын қызлар нинди хөнерлер сойлый. Қолабызда вакансиялар ярминкасы узды. Озна қайлалар Созвездие Йылдызлық фестивалінде жиңу яулаған. Әлмәттә шәхси секторда янгыннар саны артқан. Бу хакта Әлмәт муниципаль районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге хәбәр итә. 2 мартта 6 сәгать 30 минутта Нахимов урамында янгын нәтиҗәсендә мунча эчендәге агач тышлауы яна парлану бүлмәсенең түшәме җимерелеп төшә. Янгын мәйданы 10 квадрат метр тәшкил итә. Янгынның башлангыч сәбәбе электр җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу. Узган ел һәм бәйрәм көннәрендә янгыннан тагын 2 мунча зыян күргән. Янгыннарның берсе шәһәрдә, икенчесе Ямаши авылында була. Барлык очракларда да зыян күрүчеләр юк. Сәбәпләр ачыклана. Әлмәттә яшүсмерне бәрдергәннәр. Юл транспорт һәлакәте 28 февральдә 12 сәгать 50 минутта Клара Цеткин урамындагы 8 йорт каршында булган. Якынча мәгълүматлар буенча Лада Грант автомобиле йөртүчесе Клара Цеткин урамы буйлап Тукай проспектыннан Чехов урамы ягына хәрәкәт иткәндә, җайга салынмый торган җәяүлеләр кишүе юлында барганда җәяүлегә өстенлек бирмәгән һәм бәрдергән. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 15 яшьлек яшүсмер медсанчастьның кабул итү бүлмәсенә озатыла. Аңа амбулатор дәвалау билгеләнгән. Юл транспорт һәлакәтләрен булдырмый калуның иң үтемле ысулы аның профилактикасы. Бу хакта белгечләр әледән-әле кисәтеп тора. Әлеге эшкә яшь инспекторлар да җәлеп ителгән. 6 мартта юл хәрәкәте яшь инспекторлары отряды ярты гасырлык юбилеен билгеләп уза. Бүген шул уңайдан Калабызның 23-нче мәктәбе укучылары үзенчәлекле чара уздырды. Иң беренчеләрдән булып котлау әзерләгән юл хәрәкәте яшь инспекторларын без дә күреп кайттык. Юл хәрәкәте яшь инспекторлары отрядының ярты гасырлык юбилее 50 ел эчендә башкарылган күләмле эш. Шул кадәр вакытта тәрбияләнгән берничә буын дигән сүз. Шунысы куанычлы. Юл транспорт һәлакәтләрен профилактиклау бүген дә дәвам итә. Калабызның 23-нче менеджер мәктәбенең юл хәрәкәте яшь инспекторлары булган укучылар һәм башлангыч сыйныф укучылары флешмобы шул күркәм эшнең лаеклы дәвамы. Яшь юл хәрәкәте инспекторлары эшчәнлегенә быел 50 яшь тула шул уңайдан барлык юл хәрәкәте эшчәнлегендә катнашучы мәктәп балаларын, зурларны шушы юбилей истәлекле көн белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәр кеше юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә тиеш һәм үтәсен иде дигән теләктә калабыз. Россиядә 1973 елдан эшләп килгән һәм 8 яшьтән 16 яшькә кадәрге 465 меңнән артык катнашучыны үз эченә алган яшь инспекторлар хәрәкәте Россия Федерациясенең 85 субъектында 35 мең отрядка берләшкән. Менә инде 50 ел яшь хәрәкәте инспекторлары юл хәрәкәтен өйрәнә, ә соңыннан үзләре юлларда үз-үзләрен куркынычсыз тотуны пропагандалый. Әлмәт гражданнар хәләте актын теркәү идарәсе 2 айлык эшенә йомгак ясады. 2023 елның 2 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт муниципаль районында 295 яңа туган бала теркәлгән. Шуларның 147-се малай һәм 148-е кыз. Әминә, Әмир, Тимофей, Артем кебек исемнәр популяр булып кала. Сирәк исемнәр Алана, Микаэла, Айнеля, Гадел, Мира, Алила. Ел башыннан 122 парларын табып гаилә союзына кул куя. Үлем турында 376 акт теркәлә. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 50-гә азрак. Мәшгульлек үзәгендә бүген иртә белән дистәләгән мөлаем зат җыелды. Биредә елдагыча 8 март алдыннан махсус хатын-кызлар өчен вакансияләр ярминкәсе үтте. Гүзәл затларыбызга эш урыннарын Калабызның 5 оешмасы тәкъдим итте. Эш бирүче белән эш эзләүче арасындагы әңгәмә белем һәм көтә торган хезмәт хакы турындагы сораулардан башланды. Күпчелек юрист, пешекче, җыештыручы, менеджер вакансияләре бар. У нас вакансии в основном для женщин, то есть бухгалтера нам требуется, специалист по охране труда, техники безопасности и заведующий складом. Люди в основном не часто уж сами проявляют инициативу, проще, когда приходят представители, дают какую-то информацию, больше лично общаются. Какие-то вопросы узнают. Шуннан да монда ярминкәләр үткәрелү эшсезлек буенча исәптә торучы хатын-кызларга ярдәм. Биредә эш бирүчеләр белән шәхсән сөйләшергә барлык кызыксындырган сорауларны бирергә була. Эш тәкъдим итүчеләр белән аралашудан тыш һәр ярминкәдә бушлай кан басымын үлчәргә, шикәр һәм холестеринга анализ тапшырырга була.
Шулай ук вакансиялар ярминкәсенә килүчеләр бушлай укыту курслары белән дә таныша алды. Каждый может прийти, спросить, какие у нас есть у нас курсы, какие курсы у нас открываются, планируется открывать, или, допустим, записать их пожелания, на какие курсы они хотели бы пойти. С учетом этих пожеланий мы можем организовать для них бесплатные курсы. Все у нас здесь проходит бесплатно. Также у нас есть проект «Демография». Это тоже они могут узнать, подойти, поинтересоваться, какие там условия, по каким проектам они проходят. Барлыгы хатын-кызлар өчен оештырылган вакансиялар ярминкәсендә 57 хатын-кыз катнашты һәм буш эш урыннары белән танышты. Республикада Созвездие йолдызлык фестиваленең төбәк этаплары башланды. Лениногорск шәһәрендә узган 1-нче зона фестивалендә 1600 яшь талант иясе катнашты. Бәйгедә Ознакай йолдызчыклары да уңышлы чыгыш ясап, призлы урыннар, җиңүләр белән кайттылар. Ел сайын үткәрелә торган Созвездие йолдызлыкның 23-нче зона фестивалендә Ознакай сәнгать мәктәбенең иң сәләтле балалары катнашып, зур уңышларга ирешеп кайттылар. 20 елдан артык эшләүче мәртәбәле жюри аларның чыгышын уңай бәяләде. Монда профессиональ жюри, аның составында Татарстан Республикасы һәм Мәскәү вузлары профессорлары. Менә шундый дәрәҗәле жюри безнең балаларның талантын бәяләде. Таланты наших детей. Хореография төркемендә күпләрнең сокландырып, Лилия Минниханова җитәкчелегендәге Аганьки бию коллективының кеше төркеме 2нче урынга лаек булды. Шулай ук Лилия Талипова җитәкчелегендәге Лилия бию төркеме 1нче, уртанчылар төркеме 2нче урынны яулый. Бу әлбәттә зур казаныш. Созвездие йолдызлык конкурсында елда катнашырга тырышабыз. Быел да без балалар белән 2 бию куйдык. Беренчесе татар халык җыры Күбәләгем көе буенча. Монда тормышның барлыкка килүе хакында тасвирлана. Икенчесе матур дөнья җырына. Бүгенге киенке чорда шушы җырга сюжетлы бию куйдым. Матурлык турында. Поставить танец. Вокал соло номинациясендә Наилә Шәрифуллина җитәкчелегендә Ридель Калимуллин һәм Ясмина Галләмова 2нче урынны яулыйлар. Ә вокаль ансамбльләрендә инде менә ничә еллар дәвамында үзләрен таныткан Бәхетнең уртанчы төркеме бу юлы да 1нче урынны алды. Безнең вокаль ансамбль Бәхеткә быел 25 ел тула инде. Без 2005 елдан башлап бу конкурста, Созвездие йолдызлык конкурсында югары урыннар алабыз. Эльвира Шайхуллина җитәкчелегендәге Фантазия ансамбле кеше төркеме призлы 2нче урынны яулады. Яшь талантларыбыз алдагы чыгышларында да сынатмаслар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Ходай атласы истәлегенә багышланган регион-ара фәнни-гамәли конференция узды. Аны 14-нче Татар гимназиясендә Ходай атласы фонды оештырды. Конференция эшендә Оренбург өлкәсе, Бөгелмә, Ознакай, Әлмәт, Мөслим, Урысу, Баулы, Ютазы районнарыннан килгән укытучылар һәм укучылар катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева. 80-нән артык катнашучыларның эш көне конференциянең пленар утырышы белән башланды. Ходай атласы истәлегенә багышланган очрашуга килүчеләрне Мәгариф идарәсе методисты Гөлнур Хисамова тәбрикләде. Залда Татарстанның 7 районыннан, Оренбург өлкәсеннән килгән укытучылар, укучылар җыелган. Бу инде безнең быелгысы елда менә укытучылар һәм устазлар елы дип игълан ителде. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең андый секцияда эшләп килә. Шуңа күрә укытучылар да үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашачаклар. Бу конференция безнең Ходай атласы темасына багышланган, шулай ук безнең бөек галимнәргә дә багышланган секция, шәһәр галимнәренә дә. Регионара фәнни-гамәли конференция 10 секциядә эшли. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй авылыннан килгән Ника Паваляева биредә гаилә тарихын тәкъдим итә. Моның өчен аңа бабасы белән аралашырга, архивта булырга, китапханәләрдә мәгълүмат эзләргә туры килгән. Мин бөек ватан сугышында гаиләмнең тарихы турында сөйләячәкмен. Ул минем әниемнең бабасы белән бәйле. Моннан тыш гаиләм турындагы китапларны да тәкъдим итәчәкмен.
Конференция эшендә чыгыш ясаучы күп санлы укучылар төрле темаларны ачсалар да, аларны бер максат халкыбызның узган тарихи юлларын ачыклауны дәвам итү берләштерде. Очрашуда укытучылар да фикер алышты. Алар өчен аерым секция эшләде. Иң оста укучылар дипломнар белән бүләкләнде. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.